Урада байрамы үткән көндәрдә Сыңгыд авылында бер гаилә мәсеттә үзләренең никахын теркәне. Был сара дини мөселманнарның Гает байрамы билдәләве менән тура килде. Унда безнең хәбәрчеләр дә катнашты. Узган йомала барлык мөселман халкы Урада Гайте байрамын билдәләне. Баймак районы Сыңгыд авылының Әнүәр мәсетендә лә байрам күркәм үтте. Гает намазыннан соң мәсеттең имам хатибы Әкрам Тойсин Урада гыйбадәте турында хутба укыны. Ифтарда байрамда катнашучы авыл халкы корбан ашынан авыз итте. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم hürmetli Müslüman kardeşler. Ana bugün Müslüman dünyasında yılına iki bola turgan zor bayramların birinin Urada Gayetine yayıldık. Halk bir ay boyuna Urada Gayeti ütkərib üzerin bütün tenlerin, yenlerin tadarttılar bitindi. Allah'a şükür izlenen bütün halk mescitke yayılıp, bütün neyitip, Gayet namazlarını okuyup, natur etip dualar kılıp, halk bilen bir көңілден bayram namazlarını ütkərdiginde. Тәгедер ауыл хакимияте исеменен ошо изге Урада байрамынан ихлас менен котлайм. Тоткан урадаларга Алла насип болуп, сааттар насип болмайды. Тезге аттагандар ошо Урадала нисек имкандар имен үтте, шундай көндәр теләйм. Урада Гайте Сыңгыд авылы һылыуы Айгөл Буранголова һәм Җылайыр районы егете Юнир Баймуратовтар өчен икеләтә байрам булды. Улар үзләренең никахтарын теркәне. Без бүген Урада Гайтендә үзебезнең никахыбызны теркәнек. Bugün bizden Müslüman ilinde, Müslüman kardeşlerimiz arasında en mühim bayramımız Urada Gayeti bayramı. Hem bizden Allah'a şükür köngüllerimizde iman nuru, hem bizden yaşlık tuyumuzda şu günge Allah'ım Rabbim tap kiltirip bizi nikah tuyumuzu tap kiltirüne şatbız. Гаиләләренең тәүге байрамын изге көндә башлаган яшьтәргә имам хатип никах таныклыгын тапшырды, тугандары иң изге теләкләрен җиткерде. Изге көндә сәстәрен сәскә бәйләгән яшьтәргә ак бәхеттәр генә юлдаш булсын. Айгөл Иделбаева, Булат Юламанов, Яңалыктар хезмәте.